Қайырлы күн достар. Кешке таба жолға шыққаштан главный жол М7 Мәскеу белән Уфа тоташтырган жол буенча баргач, ойланасы ойлар бик әйбәт эшкәртелә бош биләрендә. Алга таба карап барабыз да, шушындай учырт дисәк тә була инде. Зур йөкле машиналар. Хәзергесе вакытта без Свияга күпереннән чыгып, хәтта поездлар тора. Свияга күпереннән чыгып, Казанга таба барабыз. Уйланып баргач, кызык фикер килеп чыкты әле. Менә шушы фурулар барам әйтәм. Хәзер берсен узасың, икенчесен узасың, өченчесен узасың. Һәм бу цепочка белән төзелгән алда барган машиналар һәрберсен узып барган сайын әйтәм, без риза булмаган шоферлар шулай узарга теләгәчтен теге мондай основной трассаларны это кровь экономики диләр бит инде. Шул сүздән чыгып, без бешеные эритроциты булып чыгабыз инде. Матур гына риза булып, шушы зур йөкле машиналар артыннан тигез генә барырга теләмәгәнгә күрә, алга таба чабарга теләгәнгә күрә, узып чыгабыз, икенчесе артына басабыз. Ул бик күп һәм зур иттереп беринде хәленә дә әйтми инде. Ул беринде тизлекне дә арттырмый. Бары тик кайдадыр тизрәк барып җитәргә уйлыйбыз. Ял көнен ни өчен яратам мин именно воскресенье көнен? Ни өчендер уй фикерләр һәм нәтиҗә ясый торган көн дип уйлыйм моны. Әйбәт шулай булыша. Рәхәтләнеп уйлап барасың. Рәхәтләнеп нәтиҗәләр ясап барасың. Менә шулай бешеный эритроцит булмыйча, тигез генә артларыннан барырга риза әле мин бүген дип видеода яздырырга булдым. Берәр видео тасма куярга кирәк бит инде каналга. Менә алга таба шулай булган фикерләрне, әле ул фикерне сөйли дә белергә кирәк бит. Бүгенге көндә тутырып, тирән иттереп, уй фикерләрне җиткерә белү, үзе бер ысул әле ул, үзе бер талант. Аны сөйли белү, әлбәттә, берсе дә сөйли белеп тумагандыр инде. Шулай сөйли шомарадыр. Сүз байлыгы да кирәк. Аның өчен мәктәптә безне ошалар татар теле укытучылары әдәбиятны күбрәк укыгыз, сүз байлыгыгыз артыр дип. Менә бүгенге көндә практикада мин моны сүз байлыгы ни өчен кирәклеген
шушы практикада уже тоям. Бірер нешік болса да арттырырбыз инде біз аны. Ярар. Хайырлы гына барып жетерге бізге.